Бүгінгі вазгият яңа шикләүләр кертү зарарлыгы тудыра. Бу инфекция йоктыру куркынычын киметү максатында кешеләр сәламәтлеген кайгыртып эшләнә. Зәйдә QR-код белән керү сәүдә нокталары билгеле, шуларның берсе Үзәк базар. Аңа керү урынында контролер тора, ул QR-кодсыз кертмей. Эшмәкәрләр бу уңайдан пошаманда. То есть, если раньше покупателей и так у вас было мало, то сейчас их вообще не стало? Совсем нету. Көн сайын вирус тоқтыручылар саны арта бара, моңа исә бары тик вакцинация кертә. Шуңа хәзер уртак көч белән коллектив иммунитет булдыру зарарлыгы тора. В понедельник у нас умерло. Мәсәлән, дүшәмбе көне 3 кеше үлде, 50 яшьтән 70 яшькә кадәр булганнар үлә, алар барысы да прививка ясатмаганнар. Беренче прививканы үткән көндә 250, икенчесен 60 кеше ясатты. Элек исә прививка ясатучылар 18-20 кеше була иде, ди Айдар Фатыйхов. Вирустан арыну чарасы вакциналаштыру. Тулысынча прививкаланган халык белән генә пандемиядан котыла алачакбыз. Һичшиксез прививка ясатыгыз, үз сәламәтлегегез турында кайгыртыгыз. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.